Алдағы сюжетыбыз героин без теплоконтроль әлмәндәре дип атарга булдык. Легендар Туфан Миңнуллин үзенең үлемсез әсәрен кемне күздә тотып язгандыр. Әмма Казанда яшәүче Кәлимулла абый Миңнуллин холык-фигыле белән әсәр героина 2 тамчы су кебек охшаш. 90 яшенә җитеп килүче кер күңелле бабайны без станок артында очраттык. Җир җимертеп эшләп йөргән мәле. Яшәүнең никадәр ямьле булуы хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Allah margadigen ay asıl kış tövbeytin melle ışmazka. Әлмәндәр белән Хәмде Бану диярсең. 80 яшьлек Гөлсем апаны Кәлимулла агай җай чыккан сайын шоколад белән сыйлый. Кәнфит төсле тәмле теле өчен цехтагы бөтен хатын-кыз гашык диләр үзенә. Килсәң инде бер эш белән атказай дитмей. Акча сорап торсаң акча бирә. Заводка килгәндә аңа 24 булган, хәзер 90 белән бара. Шушы станок артында мин 65 ел эшлим уже. Бер цехны да алыштырмадым. Станоклар да яңарган, берничә җитәкче дә алышынган, инде 6нчы директор белән эшли. Көн сайын 8 сәгать туктаусыз эшли, кирәк булганда ял көннәрендә эшкә чыга. Эшкәдисең була. Ай рәхмәт. Барам менә эш коралларым тәртиптә. Авырып эштән калган чаклары да 10 ел эчендә бер генә булган. Саулыгына яшьләр кызыгырлык. Ашка килмим итмим. Без ашка эшлим. Без ашки 100%. Да. Окей. Кто много пьет и жрет, у того растет живот. Үзе дә аракы эчмәгән, тәмәке тартмаган, иртә торырга ярата. Шәһәр үзәгеннән эшенә килеп җитәр өчен көндә 7дә уянырга кирәк. Авырсынмы Кәлимулла абый? Хәрәкәттә бәрәкәт дип кабатлый ул. Менә иш. Yok. Балачага авыр сугыш юлларына туры килә. 11 яшендә үк окопта казыган, авыл тормышында җигелеп тарткан. Шуңа белеме дә 10 сыйныф кына. Аның каравы тормыш университетлары сталы тәҗрибә бирә. Кешит дигәннәрен кызык бит ул. Көз җиттеме? Язны сагына. Менә шулай. Сагынабыз. 100-100дән дә артык яшә. Ой, күп. Хәзер бер 20 яшькә яшь булсам иде ул. Yok, 30 яшькә, 70 яшькә яшь булсам иде. Картая министрның йөрәк, иң мөһиме күңеле белән 18 дә ул. Күпме гомер бирелгән, шуның кадәр эшләячәкмен ди Кәлимулла абый. Ә картаю, карт аюлар аңа кагылмый. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.